Сексуаллык. Сексуаллык мәсьәләсен тикшерер алдыннан, бу урында мин Америка психологы Лайна Веринның «Сексуаллык, тән, акыл һәм рух бердәмлеге» дигән китабыннан өзек китерер идем. Сексуаллык безнең иң тирәндә ята торган һәм иң әһәмиятле импульс ул. Әгәр бастырыла икән, ул безнең яшәү көчен ала, яшәү дәртен киметә, безнең тәнебезне һәм акылыбызны хәлсезләндерә. Әгәр бар көченә кулланыла икән, ул куәтле иҗади һәм яңадан тудыручы көчкә әйләнә. Сексуаль яктан иреклелек тәнне ләззәт алу механизмы буларак кулланудан гыйбрәт булган җинси мөнәсәбәтләр техникасын үзләштерү дигән сүз түгел. Сексуаль яктан ирекле булу безнең тәнебезнең илаһилыгы, сексуаль мөнәсәбәтләренең җиһанны яшәтә торган, илаһи энергияны тапшыра торган көч булу турында сөйли. Сексуальлек ләззәт алу коралы гына түгел, ул тирәнрәк төшенчә. Сезнең күз төсегез, тән тирегез һәм чәчләрегез, елмаюгызның җылысы, тавышыгыз тембры, хәрәкәтләрегезнең сыгылмалыгы, булар барысы да шулай ук сезнең сексуальлекнең чагылышы. Секс яшәү кешенең асылын тәшкил итә, һәм сез сексуаль импульслар йөртүче зат буларак шул кешенең коралы. Аңлашылуынча, сексуаль яктан ирекле булу гына җитми. Кешеләр һаман да шын хисләр көтә, тугрылык эзли, безне иҗат итү процессы белән берләштерә торган тылсымлы мизгелләр өчен яши. Һәм андый мизгелләр безнең тормышка килә дә. Андый мизгелләр сирәк була һәм һәр вакыт көтмәгәндә килә. Алар рәхәтлек вәгъдә итә һәм эротик трансформациягә этәрә. Мондый трансформациялар сексның техникасын гына үзгәртеп калмый. Алар безнең яшәү рәвешенә, ахыр чиктә җәмгыятьнең трансформацияләнүенә йогынты ясый. Безнең дәврдә мөгъҗизәгә тиң ачышлар күп булды. Ләкин шуларның берсе мәгълүм сәбәпләр аркасында безнең илне ура бузды. Ул Зигмунд Фрейдның кеше тормышында һәм табигатендә сексуальлекнең фундаментальлелеге турындагы ачышы. Сексуаль энергия тормыш энергиясе ул. Ул бастырылган хәлдә кешенең психикасын гына үзгәртеп калмый, еш кына физик яктан авыруларга да этәрә. Аны уйламыйча, уңга-сулга әйләшүдә шундый ук тискәре нәтиҗәләргә китерә. Сексуальлекнең тышка чыгуы, әйләнә-тирә дөнья белән бердәмлек һәм гармонияның чиксез биюендә. Эреп юкка чыгу мөмкинлеге ул. Шунда бөтен дөнья безнең аша үтә, ә без аның аша. Ниндидер бер мизгелдә дөнья белән ике арадагы чик бик нәзберек кылга тартыла да юкка чыга. Эреп таралу гына бар. Барысы да бер нәрсәдә, бер нәрсә барысында да. Сезнең сексуальлек нинди генә чагылыш тапмасын, ул илаһи. Әйләнә-тирә дөнья белән бердәмлекне нәкъ шуның ашагына танып була. Ул вакытта тәндә гыйбадәтханә буларак кабул ителә. Аның аша иҗат итүче илаһи энергия үтә. Сексуальлек кешенең иҗади энергиясының нигезе ул. Кешеләргә
яңа тормыш иҗат итү өчен берничә минут вакыт җитә. Ул дөньядагы иң бөек иҗат. Моннан шул аңлашыла да инде. Сексуаль проблемаларны хәл итми торып, эштәге проблемаларны да, акча мәсьәләсендә, шәхси мөнәсәбәтләрне дә тәртипкә китереп булмый. Булар өчен безнең иҗади энергия җавап бирә. Безнең сексуаль энергияны нәрсә тоткарлый соң? Аның ирекле агышына нәрсә кымышаулый? Ике төп сәбәп бар. Беренчесе дин. Ягъни дин әһелләре аны еш кына бозып шәрхли һәм сексуаль мөнәсәбәтләрне гөнаһ дип саный. Бу төшенчәдән социаль әхлак төзи. Ул исә әкрен-әкрен безнең эчке аңга да төпләнеп киреп утыра. Икенчесе җенесләрнең бер-берсен тамырдан кабул итмәүе. Икенче сәбәпкә нисбәтле бер кызыклы мисал китерер идем. Шулай бер вакыт ир-атлар һәм хатын-кызлар арасындагы мөнәсәбәтләр турында семинарда катнашырга туры килде. Анда Көнбатыштан бизнес консультантлар да бар иде. Семинарны Голландия кешесе алып барды. Зур бер кәгазьгә ирләрнеке һәм хатыннарныкы дип бүлеп, үзара кисешүче ике әйләнә сызганнар. Төркемне ир-егетләргә һәм хатын-кызларга бүлделәр. Һәм безгә шул әйләнәләр эченә шушы мизгелдә башка нәрсә килә, шуны язарга, сүрәт итеп төшерергә куштылар. Һәр кем үзенең фикерен һәм хисләрен белдергә тиеш иде. Бер нинди шикләүләр дә юк. Без кушканны үтәп читкәрәк киттек һәм шунда ук безнең арадан гаҗәпләнү дулкыны үтте. Безне нәтиҗәләр тамам аптырашта калдырды. Хатын-кызлар үзләре төшергән сүрәткә аптырап карый иде, ир-атлар үзләренекенә. Тышкы яктан гадәти генә булып күренгән сүзләр һәм символлар күз алдында агрессивка әйләнде. Ягъни, безнең һәр кайсыбыз үзенчә белдергән фикерләр җыеп караганда агрессивка әверелде. Әйләнәләр кисешкән өлкәгә күз төшергәч тә таң калдык. Анда ирләр дә, хатыннар да сүрәт төшерә ала иде. Бу өлкә туп-туры мәгънәле символлар белән тулган иде. Анда бер-берсенә каршы ошушы уклар, сөңгеләрдән торган рәшәткәләр, инәле чыбыклар һәм башка шундый рәсемнәр өстенлек итә иде. Югарыда тасвирланганнардан шундый нәтиҗә ясарга була. Эчке аңда ирләр һәм хатын-кызлар бер-берсенә карата бик саклана, хәтта агрессия белдерә. Ә инде эш турыдан-туры элемтәгә килеп терәлгәч, әйләнәләр кисешкән өлкә. Без төрле юллар белән бер-беребездән качабыз. Һөҗүм итә башлыйбыз. Ихтимал булган куркыныштан үзебезне саклыйбыз янәсе. Һәм бу, ихтибар итегез, Көнбатыш психологлары катнашкан семинарда әле. Аларда сексуаль революция күптән үтте бит инде. Ул да җенесләр арасындагы каршылыкны бетерә һәм беренчелек өчен көндәшлек һәм көрәшне җиңә алмаган. Ә хәзер күз алдына китерегез. Җенесләрнең бер-берсен кабул итмәүе, бер-берсеннән курку һәм инкар итү, диварларны аша үтеп чыгарлык булгач, сексуаль энергияның куәте нинди булырга тиеш? Каршы җенесне үзебезнең тормышка ничек итеп кертмәүз турында ике мисал карап үтик. Буларның барысы да тормышта бар, һәм ул бик оста итеп яшерелә. Ләкин бу турыда сөйләшергә кирәк.
Миңа бер ханым ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Ул минем семинарларда катнаша иде. Һәм эчке дөньяның тышкысында түгел шагылуына күп тапкырлар инанганы булды инде. Ләкин ул ир-атлар белән мөнәсәбәтләрен җайга сала алмый. Һәм шуның аркасында тормышы ул теләгәнчә бармый. Хәлләре түбәндәгечә иде. Ул 3 ир-ат белән дуслашып йөри. Берсе аны рухи яктан канәгатьләндерә, ләкин физик яктан канәгать түгел. Икенчесе физик яктан канәгатьләндерә, ләкин рухи ягы килешми. Өченчесе рухи яктан да, физик яктан да канәгатьләндерә, ләкин өйләнгән. Моннан аңлашылганча, ир-атларга карата аның эчке аңында урнашкан блок вакыйгаларны шушы рәвешле итеп тезә иде. Беренче сорашуда блок йөзен күрсәтмәде. Икенче сорашуга мин аңа үзеңдәге ир-ат башлангычы өстендә эшләргә һәм хатын-кыз башлангычында казанырга, ягъни әнисе белән мөнәсәбәтләрен өйрәнеп килергә кушып җибәрдем. Күпмедер вакыт үтүгә без янә очраштык. Һәм ул әлеге блог өстендә эшләргә әзер иде. Хәзер уйлап карагыз. Беренче карашка төрле тыелган эш очракның уртаклыгын иде. Ир-атларның берсе аңа физик ягы белән ошый, ләкин рухи ягы ошамый. Икенче ир-ат физик яктан ошамый, ләкин рухи яктан канәгатьләндерә. Өченче ир физик яктан да, рухи яктан да туры килә, ләкин ул өйләнгән. Алга таба тыңларга ашыкмагыз. Бу ир-атлар арасындагы уртаклык турында уйлап карагыз. Әгәр төшенсәгез, аларның һәр кайсына бу ханымның буе җитми. Ханым аларның һәр кайсы турында булай дип әйтә ала. Үз-үзенәме, әйләнә тирәсендәге кешеләргәме, анысы мөһим түгел. Менә күрәсеңме? Мин аларның берсенә дә кияүгә чыга алмыйм. Чөнки һәр кайсының үз җитешсезлеге бар. Әлеге блок өскә калыккач һәм үзен күрсәткәч, аңа икенче бер бирем кушып җибәрдем. Әгәр ул ир-атлар белән тирән мөнәсәбәтләр корырга теләми, бары тик очраклы элемтәләр белән генә яши икән, ир-атлар аңа нинди яманлык кылгансың? Хатын-кызлар яки ир-атлар нинди яманлык кылгансың әле? Сез алар турында ни уйлыйсыз? Алар белән озаклап, яисә кыска вакытлы гына аралашулардан да качу өчен нинди алымнар кулланасыз? Бер ир-ат белән дә шундый хәл килеп чыккан иде. Ул бик күп хатыннар белән аралаша, ләкин ул хатын-кызларның һәр кайсының җитешсезлеге бар. Кияүдәге таныш хатын-кызларын гына идеал дип саный иде ул. Мин аңа бу картинаны читтән күрсәттем. Ул моны өйләнмәс өчен сәбәп буларак кына куллану белән килеште. Өстәвенә 2 тапкыр өйләнеп аерылган да инде. Шулай итеп, яхшы ирләрне әллә кайчан эләктергәннәр, юньле хатын-кызлар күптән кияүдә дигән сүзләр ни дәрәҗәдә чынбарлыкка туры килә соң? Әфәнделәр һәм туташлар, тормышыгызга каршы җинестәге кешене кертмәүгезне хәл итегез. Керткән хәлдә дә бик азга һәм бик тә үзенчәлекле итеп кенә кертәсез бит. Бу ничек килеп чыгасың? Курку диварларына нигез ничек салына? Аның юллары күп төрле.
Нигездә, балачакта һәм җинси өлгереш чорында. Минемчә, бу өлкәдәге блоклар иң куатлысы һәм иң катлаулысы. Төрле социаль табулар аркасында алар белән эш итү кыен. Һәм ул табулардан котылу өчен кыюлык һәм хакыйкатьне белү теләгенең көчле булуы кирәк. Үз дөрестлегенә ышанырга кирәк. Кемдер берәү үләп чыгарган тәгълиматкә түгел. Сексуаль блокларның зур күпчелеге эчке аңда ята һәм алар турында сөйләшү түгел. Ул якка борылып карауда тыела. Шуңа күрә кешеләр күзгә күренеп торган хакыйкатьне төртеп күрсәтсәң дә инкар итүен дәвам иттерә. Һәм тагын. Табигаты белән дә бик көчле булган сексуаль блоклар, сексуальлек бөтен җиһанны хәрәкәткә китерүче энергияның нигезендә ята. Кешенең тормыш итү эшчәнлегенең бөтен ягына да диярлек йогынты ясый. Нәрсә турында гына сүз барса да, кешенең сексуаль тормышындагы балансның бер якка авышуының сәбәбен табарга була. Биредә сексуаль блоклар турында тәфсилләп язу бурычын куймыйм. Бу турыда китаплар җитәрлек язылган. Бигрәк тә Фрейдның шәкертләре тарафыннан. Шулай да кешедә мондый блокларга нигез сала торган төп сәбәпләрне атап китәсем килә. Һәм һәр вакыттагыча без балачакка кайтабыз. Әйтегез әле, баланың беренче мәхәббәте кем ул? Сез инде беләсез. Кыз бала өчен әтисе, ир бала өчен әнисе. Һәм шушы хистә инде сексуаль импульска нигез салынган. Ул балачакта гынах буларак кабул ителми. Бала кемгә охшарга тели? Кемне күбрәк ярата, шуңа. Ягъни әтисенә яки әнисенә. Абый-апаларга карата да булырга мөмкин. Өйдә абысының яки апасының урынына кызыгып яки яратудан бала алар кебек булырга омтыла. Шулай итеп нигезгә үк салына торган блокка ишара бар дигән сүз. Каршы җинескә трансформацияләнү импульсы теге яки бу дәрәҗәдә һәрбер кешедә бар. Моннан куркырга кирәкми. Без бу җирдә үтәргә тиешле сабакларның берсе ул. Без бөтенлеккә ирешү өчен каршы җинесне дә танып белергә тиеш. Искә алганыгыз бармы? Кеше һәр вакыт үзенә охшамаганнарны танып белергә омтыла. Сары чәчләрнең кара чәчле булып карыйсы килә, һәм киресенчә, бөдрә чәчләрнең чәчен турайтасы килә. Озын бойлылар кыска булырга теләр иде һәм шулай дәвам итәргә була. Яшь кына кешеләр бу импульсны кабул итми. Кайчак бөтенләй ул турыда белми дә. Ул исә шактый көчле импульс һәм кешенең тормышына һәм сәламәтлегенә йогынты ясый башлый. Мондый очракларда кеше нинди хәл вакыйгаларга юлыгырга мөмкин. Ул каршы як җинестәге кешеләр белән аралаша алмый. Никахлар һәм мөнәсәбәтләр кыска булырга мөмкин. Җинси өлкәдә проблемалар башлануы ихтимал. Мәсәлән, хатын-кызларда ул җинси органнарда ширләр булып килеп чыгарга мөмкин. Айлык, күрем циклы бозыла. Авырга калганда баласы төшә. Проблеманың асылы үз җинесен кабул итмәүдән гыйбарәт. Ир-атларда ул вакытыннан алда эякуляция, өлешчә яки тулысынча җинси хәлсезлек буларак чагылыш ала. Проблеманы хәл итәр өчен үзең турындагы уйларыңны ишетә белергә кирәк. Сексуаль өлкәдәге фантазияләреңә игътибар белән карарга. Әгәр алар гомум кабул ителгән карашлар белән туры килмәсә, алардан качмаска өйрәнергә кирәк. Алга таба нишләргә соң? Нинди дә булса уй формасыннан кылтылу өчен аңа аң яктылыгы, нур кертергә кирәк. Икенче төрле итеп әйткәндә, аны күрергә, агышын тыймаска, аңа үтеп керергә кирәк.
Бу фикергә үтеп кереп, сез аны үзегез аша үткәрәсез һәм проблема үзеннән үзе хәл ителәчәк. Бер ханым иратлар ягына авышуын төгәл аңлый. Ул аны үз-үзен тотышыннан ук аңлап тора. Артыгы белән актив, гаиләдә лидер булырга омтыла. Барысында үзе хәл итәргә алына. Ул бу фикерне аңында йөртә башлый һәм һәр вакыт хатын-кыз булу ничегрәк дигән сорау куя. Параллель рәвештә ул әтисе белән мөнәсәбәтләре өстендә эшли. Гәрчә әтисен бик аз белсә дә, аны гафу итәргә һәм кабул итәргә тырыша. Ниһаять ул үзенә мин хатын-кыз дигән фикерне үткәрә. Шуны эшләү белән аның тормышында үзгәрешләр башлана. Ире белән мөнәсәбәтләре җайлаша. Сексуаль яктан үз-үзен тотышы үзгәрә. Куллары җылына. Аңа кадәр һәр вакыт салкын була. Эштәге мөнәсәбәтләре яхшы якка үзгәрә. Ирен өстендәге төкләре юкка чыга. Биредә ирдәүкә хатыннар турында сүз бара. Алар шәчләрен кыска итеп кистерә, һәр вакыт шалбардан йөри, даими рәвештә эш белән мәшгул, эшәләр, тарталар һәм ирләрдән калышмаска тырышалар. Шулай ук эшлексез ирләрдә очрый. Алар өйләнергә курка. Үзләренә җаваплылык алмас өчен әллә ниләр уйлап чыгара. Еш кына булар. Бер агачта үскән ботаклар булып чыга. Аның тамырлары бала тәрбияләнгән гаиләдән үк килә. Семинарларның берсендә бер ират миңа бала чагында әтисе белән мөнәсәбәтләренең киренке булу турында сөйләгән иде. Ул яклауны әнисеннән генә таба торган булган. Без аның бала чагы турында бераз гәпләшеп алдык та, мин аңа хатын-кыз буласың килмиме дигән темага уйланырга киңәш иттем. Аңының кайсы гына да булса бер почмагында үзенә үзе мин хатын-кыз дигәне бар микән аның? Икенче сорашуда ул булай дип сөйләде. Көннәрдән бер көнне ул хатыны эшкә киткәч, хатын-кыз ролендә уйный башлаган. Хәзерге минутларда мин хатын-кыз дигән уй белән ул өйдә хатын-кызлар эшләрен эшли башлаган. Шушы көнүгедән соң аның иңеннән тау төшкәндәй булып калган. Аның эчке аңындагы импульс канәгатьләндерелгән һәм ул үзен күпкә ышанычлырак итеп туя башлаган. Шундый ук хәл икенче бер ханым белән булган. Ул үзе өчен ират ролен уйнап караган. Бу импульсларны кабул иткәннән соң ул да җиңеллек кичергән. Иратлар һәм хатын-кызларның икенче бер нигез блоклары булып, миннән баш тартырлар һәм мине файдаланырлар дип ташларлар дигән уйлар тора. Теге яки бу дәрәҗәдә бу шикләр ике җенескә дә хас. Гәрчә беренчесе миннән баш тартырлар дигәне күбрәк иратларга кагыла. Икенчесе мине файдаланырлар да ташларлар дигәне хатын-кызларны борчый. Үзегезгә сорау куегыз. Әгәр мине файдалансалар, нәрсә була? Баш тартсалар, нәрсә булыр? Һәм бу куркуга өскә калкырга ирек бирегез. Тышка аксын. Бу сорауга кайткан саен курку кимәшәк. Оннан соң бөтенләй юкка чыгачак. Төп блокларның тагын берсе. Сексуальлегегезне ашыктан ашык күрсәтүдән, хисләрегезне тыя алмыйча, аларга бәйлелеккә төшүдән курку. Сез нәрсәне өстенрәк күрер идегез? Сексуаль импульсларыгызны канәгатьләндерер идегезме, яки тәнегез эчендә киренкелек һәм тискәре эмоциялар бәрелешенә юл куяр идегезме?
Ул шағында жауабығызға ярашлы рәвештә хәл кылыгыз. Тормышыгызны сез үзегез корасыз. Сез һәм бары тик сез үзегез генә киләчәгегез өчен җаваплы. Нинди генә карар кабул итсәгез дә, аның дөрестлегенә бер генә мизгелгә дә шикләнмәгез. Шуңа ярашлы яшәгез. Кайчанда булса кирәк дип санасагыз, фикерләрегезне эчке көчкә ия булу ысулы ярдәмендә үзгәртегез. Альтернатив киләчәк төзегез. Яшәү бит ул алда торган бурычларны хәл итеп карау. Хаталар өчен үзеңне үзең гаепләү түгел. Дөрес бит. Ә хәзер сексуалик өлкәсендә инануларыбызны анализлар вакыт җитте. Үзегез белән ихлас булыгыз. Партнер сүзеннән курыкмагыз. Аның урынына үзегезгә ошый торган сүзне кулланырга була. Мисал өчен, хатыным, ирем, сөяркәм һәм башкалар. Ә хәзер шикләүче инануларга мисаллар карап үтик. Әгәр мин ничек теләвемне ашыктан ашык әйтсәм, мине кимсетерләр, түбәнсетерләр, көлкегә алырлар. Ир-атларның дәрте уянса, аларга шул гына кирәк тә инде. Минем өчен партнерның канәгатьлек алуы мөһимрәк. Минем тәнем матур түгел, һәм мин аны партнерыма күрсәтергә оялам. Ир-ат буларак, мин мәхәббәттә алдан барырга тиеш. Хатын-кыз буларак, мин хисләремне тышка чыгара алмыйм. Бу тыйнаклык билгесе түгел. Jinsi практикада тискәре тәҗрибәм бар иде. Кубатлануыннан куркам. Ә хәзер тыныч кына. Сексуальлек өлкәсендә үзегезгә кагыла торган шикләүче инануны эзләгез. Шулай итеп, югарыда китерелгән шикләүче инануларга алмашка яңа фикер мисаллары. Әгәр мин ничек теләвемне ашыктан ашык әйтсәм, мине кимсетерләр, түбәнсетерләр, көлкегә алырлар. Яңа фикер. Сексуаль энергия тышка чыгу мөмкинлеге биреп, мин генә түгел, партнерым да ләззәт ала. Хисләребез ихласрак була. Тулы ихласлыкка баскычлап кына ирешеп була. Ир-атларның дәрте уянса, аларга шул гына кирәк тә инде. Яңа фикер. Аның каравы, алар шундый максатчан. Минем өчен партнерның канәгатьлек алуы мөһимрәк. Яңа фикер. Партнерның канәгать калуы. Миндә канәгатьлек алганда, тагын да тулырак була. Алганда бирәсең, биргәндә аласың. Мәхәббәт биюнең төп мәгънәсе шул түгелмени? Минем тәнем матур түгел, һәм мин аны партнерыма күрсәтергә оялам. Яңа фикер. Үземне ничек бар, шулай кабул итеп, мин иреккә чыгам һәм сексуаль энергияга юлымны ачам. Ул киң агымга чыга. Мин тәнем биргән сексуаль ләззәттән бәхетлемен. Ир-ат буларак, мин мәхәббәттә алдан барырга тиеш. Яңа фикер. Хатын-кызның хисләренә колак салып, кирәк вакытта мин аңа юл куям. Хатын-кыз буларак, мин хисләремне тышка чыгара алмыйм. Бу тыйнаклык билгесе түгел. Яңа фикер. Мине аңлаганнарын мин ничек белергә тиеш? Бу җиһанда мин дә тигез башлангычка ия. Минем сексуальлегемне ачыктан-ачык күрсәтергә хакым бар. Jinsi практикада тискәре тәҗрибәм бар иде. Кабатлануыннан куркам. Яңа фикер. Мин бу куркуны
үземнән җибәрәм. Интуициям миңа туры килә торган партнер сайларга ярдәм итә. Ә хәзер тыныч кына үзегезне чикләүче инануга алмашка яңа фикер эзләгез.